Була кайчак күңелләрнең бетә хәле. Югала да куя кинәт яшәү яме. Көненә дә, киченә дә исең китми. Иңнәреңә баскан хистән вакыт үтми. Була кайчак тормыш гүя шиксез дала. Дала җире урын тапмый мискин җанда. Бәгыр түрен әллә нинди сагыш сыный, әллә күңел, әллә йөрәк әрнеп елый. Була кайчак дуслар калмый. Дошман яный, юктан күңел төшеп китә, эшең бармый. Хыялларың киселә дә канатлары яхшы булсын, имин булсын азаклары. Була кайчак ышанычны җуйган мәлләр. Була кайчак әллә нинди авыр хәлләр. Ни булса да алга атлау кирәк икән. Сүнгән чакта өмет үтә кирәк икән.